Узган атнада республикабызның мәдәни ушаклары үзләренең сезоннарын ачты. Галескар Камал театры сәхнәсендә яңа премьера «Ситсы туй» спектакле. Татарстан башкаласы Казан ресторан эшенең югары дәрәҗәдә куелуы белән чын мәгънәсендә горурлана ала. Моннан нәкъ 20 ел элек бу юнәлешне киләчәктә иң әһәмиятле булуын аңлап, Зөфәр Гаязов башлап җибәргән иде. Танылган аш-су осталары бәйрәменнән Мөршидә Җиһан репортажы. Бүтән дөнья җәйге универсиада, дөнья футбол беренчелеге һәм башка шундый күләмле чараларга килгән кунакларга бирегә җыелган ресторан эше осталары хезмәт күрсәтте. Безгә әйттеләр шулай, особенно вот Россия исламский мир форум булды. Килдер кунаклар әйттеләр, шундый тәмле без сезнең кухня бар. Почему за границада ул юк, татар кухнясы? Бер өлкәдә эшләүче хезмәттәшләр юбилей уңаеннан эшләнгән махсус фильм аша үткәнгә дә кайтып килде. Үткәнне белсәң, киләчәккә атлыйсы җиңелрәк. 20 ел элек эшләгән, хәзер дә эшләгән, барысында җыйдык. Менә кешегә күңелле булсын өчен алар менә бергә очрашып, менә хәзер очрашабыз, шакланышабыз. Казан туристларның яраткан шәһәренә әверелүдә тәмле һәм милли ризыклар ашатучы ресторанчыларның да өлеше зур. Мин камыр остасы. Чәк-чәкләр, гүбәдияләр, кош телләре, бәхләвәләр, паштитлар, төрлесеннән камыр ризыкларының барысында эшләдек. Татар халык ашларыннан бөтенесендә эшләдек. Бөтен монда даже безнең балам бәлешенә хәтле бар. Тат Интер рестораннар шилтәре исемендә үк халыкара эшчәнлекне дә күздә тота. Шул исәптән Татар утары рестораны да халыкка хезмәт күрсәтүне халыкара стандартларга тиңләргә омтыла. Моны репетициядән соң төшке ашка килгән Венера Ганиева да җипләде. Татар утарында супер пәрәмәчләрен пешерү остаханәсен уздырган иде. 20 ел уенда бик күптә түгел кебек, әззә түгел, ләкин менә шушы арада бик күтәрелде ресторан эшчәнлеге, рестораннарның эшчәнлеге. Менә Зөфәр Фадип эшендә бик моңа үзенең хезмәтен бик күп бирде, күп күрсәтте. Һәм инде бәйрәм белән уларны тәбрик итәм һәм барысы да менә шушы әйтегендә дәрәҗәдә тагы да зур биекләргә менеп, тагы да бөтен дөньяга шундый без бит инде бик кунакчыл халык. Бу теләкләргә кушылып, ресторан эшен әйдәп баручыларга афәрин диясе генә кала. Мөршидә Җиһан, Ринат Сахипгәрәев, Татарстан яңалыклары.